Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Җиһанда 2022 елның 14 сентябры. Кыз һәр кешенең күңелендә төрле хисләр уята. Кемдер алтын сары төскә күмелгән бу вакытка ихластан сөенә. Бу айларда үзенә илһам, көч ала. Ә кемдер көзләрдә сагышка бирелә. Хатирәләр дөньясына чума. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Санымыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, барыгызга да нурлы көннәр һәм хәерле гамәлләр теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Бу көн сезнең гомер дәфтәрендә иң күркәм, иң матур көннәрнең берсе булып теркәлеп калсын. Татарларның Тукайы, рус халкының Пушкина. Бүген Беларусиянең танылган шагыйре Янка Купала белән танышырбыз. Аның Россиядагы бердән-бер музеенда кунак булып кайтырбыз. Аның тупланмасында рус халкының 18-19 гасырларга туры килгән көнкүреш предметлары да, борынгы Мисыр артефактлары да бар. Сүз сәүдәгәр, банкир, шәһәрнең мактаулы гражданины, берничә хәйрия җәмгыятенең попечителе һәм 19 гасыр меценаты Василий Заусайлов хакында бара. Без аның милли музейга керткән зур хезмәтен һәм бай тупланмасын күрербез. Тәмле булсын сәхифәсенең үзәгендә бакчаның шәмәхә, уңышлы баклажан, аннан тәмле ризык пешерергә өйрәнербез. Балык бистәсе тарихи район. Әлеге җирдә борынгы Чаллы, Кашан, Трой, Урал шәһәрләре урнашкан булган. Шулай ук әлеге районнан татар данын еракларга таратучы, мәдәниятебезгә зур өлеш керткән әдипләребез, артист, язучыларыбыз да күп чыккан. Балык бистәсе үзенең чиста һавасы, табигате белән дә дан тота. Ә бүген исә без сезгә әлеге районда урнашкан Ямаш авылына юл тотарбыз. Һәрбер татар авылының бик бай тарихы бар һәм аларда әйтеп бетергесез ниндидер үзенчәлекләр, хасиятләр дә табарга мөмкин. Үзенең балтасталары, чана, көенте, дуга ясаучылары һәм шәлчеләре белән дан тоткан хәзер Балык бистәсе районына караган Ямаш авылының кайчан барлыкка килүе турында төгәл мәгълүматлар сакланмаган. Кайбер галимнәр аның килеп чыгышын 16-17 гасырларда дисә, икенчеләре Казан ханлыгы чорына бәйли. Профессор Фирдәүс Гарипова исә аның нигезләнү чоры Алтын Урда заманына ук барып тоташа дип раслый. Чыннан да 1975 елда Ямаш авылы тирәсендә узган археологик экспедиция барышында Болгар чорына караган чүлмәк калдыклары табыла. Авылның шушы урында булуы ул 1680 еллардагы язмаларда искалына Кибәк Ямашы булып, аннан соңгы язмаларда, мәсәлән, 1719 елгы халык сан алу вакытында, беренче халык сан алу вакытында Кибәк Ямашы дип искә алынган. Ул турыда архивта сакланган материал, теге халык ревизия кенәгәсе бар инде. Аннан 1742 елгы документ сакланып калган. Безгә бу документны Нурулла Гариф, безнең якташыбыз, тарихчы, ул архивтан эзләп табып күрсәтте һәм үзенең хезмәтләрендә язды. Анда әйтелгән 35 йортлы Кибәк Ямашы авылында мәчет булган, ул мәчетнең җимертелүе турында мәгълүмат бирелгән. Авыл кешеләре сөйләвенә караганда, мәчет Казан ханлыгы яулап алган чак төзелгән. 1741-1742 елларда патша указы нигезендә авылдагы мәчет җимертелә. Тарихчы Нурулла Гариф бу авылның 38 хатын кызы һәм 40 ир-аты чукындырылган булуы турында яза. Менә 1860 елларда ислам диненә яңадан кире кайту дулкыны булгач, безнең авылдагы ниләр, менә Керәшен татарлары инде алар ислам диненә кайтканнар. Ул Керәшен татарларының күрше Кашаллыдан һәм Ури авылларыннан чыккан турында да мәгълүматы бар. Ул мәгълүмат архивларда саклана. Диннәрен алыштыручыларга карата авыл халкының мөнәсәбәте бик начар булмаса да, аларны авыл зиратына күндермиләр. Йорт салу урынында авыл читеннән генә рөхсәт итәләр. Ямаш халкы алар белән никахлашмаган. Барлыкка килгән яңа урамны бүгенгә кадәр Җибанай, Иванай урамы диләр. Авылның төньягында елга буенда ташландык каберлек бар. Өлкәннәр сөйләве буенча, ул урында яңадан ислам диненә кайткан Керәшен татарлары күмелгән. Ямаш исеменә килеп чыгу турында бер риваят бар. Имеш кайчандыр ике хәерче шушы тирәдән узып барганда капчыкларын ямап утырганнар да. Шушы тагын икенче бер юлчы сораган булардан жол, булар аңламыйча инде капчык Ямаш дигәннәр. Шуннан шушы авыл исеменә кирип калган Ямаш дигән сүз. Төгәл менә Нурулла әйткән мәгълүматлар буенча Ямаш исеме ул 1548 елгы Хаҗи Гәрәй дастанында искалына Уймас исеме белән. Шуннан үзгәргән дип саный инде уларны Ямаш дигән исемгә.
Менә безнең авыл урынында булган кайчандыр 2 ямаш, берсе ямаш, урта ямаш дип аталган, икенчесе кибәк ямашы. Бәлки 3 тә булгандыр әле, кем белә. Ну, якын тирәдә инде авыл урыннары билгеле баралар. 20 гасыр башында Ямаш авылында халык саны 1300-гә җитә һәм икенче мәхәллә мәчетен төзү ихтыяҗы туа. 1907 елда Усали бае тарафыннан салынган мәчет бинасы бүгендә саклана. 1936 елда ул мәчетнең манарасын кискәннәр. Бу совет вакытында инде һәм мәчетне мәктәпкә әйләндергәннәр. Башлангыч мәктәп булып, ул 1990 елларга хәтле 1986 елга хәтле барды. 1986 елда Ямаш авылында яңа мәктәп салдылар. 1992 елда тарихи бинага манара күтәрелеп, ай куела һәм ул мәчет буларак файдаланыла башлый. Аның янында гына бер туган Гыйлметдиновлар ярдәме белән яңа мәчет торгызыла башлаган, әмма әлегә төзелеш тукталып калган. Бүгенге көндә Ямаш авылының 150 хуҗалыгында 550-гә якын кеше гомер итә. Бай тарихи сәхифәләргә ия авыл нурлы таңнарны каршылап киләчәккә атлый. Бу көннәрдә Казанда 18-нче халыкара мөселман киносы фестивале тамамланды. Әлеге фестивальдә Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшергән Алмаш сериалы тәкъдим ителде. Тамашачылар әлеге фильмның беренче сериясын карады, иҗат төркеме белән очрашты. Әлеге сериал туган җиргә, ватанга мәхәббәт турында сөйли. Ул быелгы җәйдә Теләче районында төшерелде. Һәм әлбәттә инде сериалның төшерә башлауы турында, төшерелүе турында безнең тапшыруларыбызда даими рәвештә сөйләп күрсәтеп бардык. Ниләр килеп чыккан, эш ничек барган, ничек тәмамланган, булар хакында киләсе видеоязмада. Быелны халыкара мөселман кинофестивалендә бик күп фильмнар һәм сериаллар катнашты. Шуларның берсе Алмаш сериалы. Тамашачылар әлеге сериалны бик көтә икән. Бу күптәнге хыялыбыз, безнең һәрбер татарның хыялыдыр. Татарча үзебезнең тормыш турында кино төшерелгән булса иде дип әйтәм. Хәзер менә бу бигрәк тә Алмаш киносы үзе безнең тормыш турында залда утырганда, киноны карап залда утырганда үзебезнең тормыштан шулар арасыннан чыккан шикелле хис итәсең үзеңне. Мин үзем авыл малай буларак бигрәк тә хәзер инде бу кино ахырга кадәр әйбәт кенә эшләнеп җитсә, бик тә куандыра торган күренеш булачак. Рәхмәт режиссерларга, рәхмәт операторларга, коллектив табик күркәм күренә. Мөселман кинофестивале Татарстан башкаласында 2005 елдан бирле үткәрелә. Елдан-ел аның масштабы үсә, яңа үрләр яулый. Основной задачей, сверхзадачей этого фильма было показать современную деревню. Сегодняшний день она очень сильно изменилась. В деревне сейчас... Безнең төп максатыбыз авылның бүгенге тормышын күрсәтү. Ул көннән-көн үзгәрә бит. Шәһәрдәге кебек боз сарае, бассейн, яңа спорт майданчыклары, кызу тизлекле интернет бар. Минем үземнең дә авылга күченеп китәсем килә башлады. Анда рәхәт һәм ул минем күңелемә якын. Люди, в частности молодежь, уезжала когда-то в город, то сейчас... Элегрәк яшьләр авылдан шәһәргә чыгып китәләр иде, ә хәзер киресенчә яшьләр кайта. Яңа йортлар төзи, яшәү өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Сериалны төшергән вакытта мин нәкъ менә шуларга игътибар иттем. Алмаш сериалы туган җиргә, ватанга карата мәхәббәт турында сөйли. Кем өчендер ул хатирәләрдә генә булып калган урын, ә икенчеләрнең әлегә үз авылларына, нигезләренә кайту мөмкинлеге бар. Иң бәхетлеләре авылда, үз йортларында яшәүчеләр. Нигез ул иртәме соңмы һәрберебез өчен әһәмиятле урын булачак. Әлеге сериал миңа калса бар кешенең дә күңеленә ошар дип уйлыйм, чөнки ул үзебезчә, татарча, шундый матур итеп, гади итеп төшерелде. Кызыклы моментлары да аның бик күп. Без үзебез дә сериалны төшергән вакытта көлүдән баш чыкмый иде, шуңа күрә әлбәттә татар халкына, авыл халкына бу сериал күңелләренә хуш килер дип уйлыйм. Диванга ятып, рәхәтләнеп, жылы бүлмәдә безнең сериалны салкыннар төшкәч карый башлаган тамашачы рәхәтләнеп карап утырачак, чөнки безнең татар халкының бик күп проценты авылда туган инде. Шуңа күрә анда авыл сораулары, авыл проблемасы күтәрелә, авыл кешеләре күрсәтелә. Менә шуларның берсе мин уйныйм инде. Монда яшьләр уйный. Яшьләр Камал театры артистлары да уйный, бик күп башка театрлардан да бик күп артистлар. Шуңа күрә табында ризык, мәсәлән, төрле була икән, анда утырганда тегеннән моннан кабасың, моннан кабасың. Шуның кебек
түрлі энергетика белән кешеләр чыга, артистлар чыга һәм халык үлем былтыргысыннан да ныграк тартылырга мөмкиннәр. Сериалны карарга килүчеләр экраннан күзләрен алмыйча карап утырдылар, рәхәтләнеп көлделәр, ә моңсу чакларда актерлар белән бергә уйга баттылар. Менә бу Алмаш фильмының үзеген карадык һәм безгә бик ошады. Без яраткан таныш артистлар Гамил Асхадулла һәм башка безнең татар артистларыбыз бик матур күренешләр, шын халыкчан артистлар уйный. Һәм без шушы фильмның ахырын инде тулысы белән күрсәтүен бик көтеп калабыз. Кем өчендер бу сериал тагын да кадерле, чөнки ул аның туган ягында төшерелгән. Мен Алмаш сериалының телеэкраннарга чыкканын бик зарыгып көтәм, чөнки ул минем әниемнең туган авылы, Теләче районы Алан авылында төшерелде, аның төп вакыйгалары шунда төшерелде. Без бу авылга атна сайын кайтып йөрибез, кызганычка каршы кино төшерелү очрагына легеп булмады, чөнки ул атна арасында төшерелде. Шуңа күрә мин түземсезлек белән әлеге киноның телеэкраннарда чыкканын көтеп калам. Даниор һәм Риназ бу ике оператор инде шактый гына сериал, фильмнар төшерде. Үзләре кадрда күренмәсәләр дә, эшләре сокландыра. С понедельника по пятницу нам там приходилось оставаться с ночевкой, мы там жили, приезжали обратно в Казань только на субботу-воскресенье. Дүшәмбедән алып җомгага кадәр без Теләчедә яшәдек. Казанга шимбә-якшәмбе генә кайта идек. Съемка барышы җиңел булмады. Без күп очракта һава торышы шартларына бәйле идек. Әйтик, кояшлы кадр белән болытлы кадрны ялгап булмый. Шуңа күрә кояш чыкканчы шактый гына көтәргә туры килде. Для меня это был первый опыт съемок сериала «На натуре». Минем өчен районда табигать шартларында төшерү процессы яңалык булды. Әйтик, бер хәл сериалы бер урында шәһәр читендәге өйдә төшерелде. Ә монда Теләче районының төрле урыннарында бу әлбәттә күпкә авыррак эш. Беренче серияны караганнан соң Ватан 21 гасыр киностудиясе иҗат төркеме тулы состав белән тамашачылар каршына чыкты. Аларны җылы итеп алкышладылар һәм каршы алдылар. Залдан сорау бирүчләр булмады. Барысы да кино тармагының тагын да үсүен, яңа үрләр яулавын теләде. Баклажан витаминнар, микроэлементлар белән байытылган һәм аллергия тудырмый җиңел үзләштерелә торган яшелчә. Һәр хәлдә без аны яшелчә дип уйлыйбыз, ләкин чит ил галимнәре аның җиләк-җимеш икәнлеген раслаган. Ничек кенә булмасын, аны кулланырга яратабыз. Ул С витаминына бай һәм гемоглобины түбән булган кешеләргә дә баклажан ашарга киңәш итәләр. Күргәнебезчә, бик тә файдалы нәрсә икән, шуңа күрә дә диетологлар да, табиблар да аны мактап туя алмый. Файдалы үзлекләре хакында сез әле алга таба тагын да күбрәк мәгълүмат тупларсыз. Әлегә безнең рецепт. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бик тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә баклажан, суган, йомырка, сарымсак, тозбырыш, яшел тәмләткечләр һәм инде әлбәттә теләк кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче суганнан башлыйбыз. Табага сыек май салабыз. Суганга кадәр сарымсакны шулай изеп, менә шулай майга сарымсак тәмнәре керә. Һәм инде суганны шакмаклап турыйбыз. Һәм без анда суганны салабыз. Суган шулай кызатыра. Баклажанның кабыгын чистартабыз. Менә хәзер инде баклажаны шулай шакмаклап турыйбыз. Менә шулай гына кисеп бетермәдем, җайлы булсын өчен. Менә шундый зурраграк кисәкләргә. Менә шулай без инде баклажанны әзерләдек. Һәм инде баклажанга йомырка сатабыз. Тоз сибәбез. Бырыш. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Хәзер инде без шуңа әзер баклажанны салабыз.
Менә инде безнең баклажаныбыз әзер булды. Бик тәмле. Менә инде дусларым басып торам, оператор ничек түзәдер. Менә шундый тәмле монда. Әлбәттә инде тәмле булсын да инде без тәмле ризыклар гына пешерәбез. Тәмле ризыкларны пешергәчтән үземә дә рәхәт шундый. Үзем дә сөенәм. Менә шулай яшел яфракта куйык әле. Моны гарнир иттереп бирсәгез дә ярый, кайнар килеш, салкын килеш кабымлык итеп бирсәгез дә ярый. Бик тәмле сезгә ошар дип уйлыйм. Әзерләгез әле сез аны. Менә хөрмәтле тамашачыларым, баклажаннан әзерләнгән ризыгыбыз бик тәмле итеп пешеп чыкты. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә исәнлек, саулык биреп, матур тормышларда гына яшәргә насыйп булсын. Һәр шәршәмбе көне без татар матбугатына күзәтү ясыйбыз һәм әлеге минутларда нәкъ шушы вакыт килеп җитте. Безнең Мираж журналының сентябрь саны язучы, фольклорчы, әдәбият галиме һәм тәнкыйтьче Гомәр Толымбайның «Дөнья иске морҗа, әйләнә дә төтен кайтара» дигән юллары белән ачыла. Безнең Мираж журналының ошбу яңа санында да тарихи, әдәби, дини һәм сәнгати мирасыбызга кагылышлы тирән эчтәлекле һәм гыйбрәтле язмалар, кадерле истәлекләр, кызыклы табышлар урын алган. Ничек славянлашканбыз һәм руслашканбыз? Татар боцман маты кем ул? Таһир Ильяси 1922 елда кая сәфәр кылган һәм ниләр эшләгән? 100 еллык татар дөньясы нинди булган? Бакый урманчы көндәлекләрендә ниләр бар? Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тарихы, эшчәнлеге, тормыш көнкүреше турында беләсезме? Умырзая җыры кайчан һәм ничек иҗат ителгән? Әлеге һәм башка сорауларга җавапларны безнең Мираж журналының 9 сентябрь саныннан аерым алганда Таһир Ильяси, Бакый урманчы, Тәлгат Галиуллин, Хатип Миңнуллов, Галим Хисамиев, Рамил Исламов, Ләбиб Лерон, Айрат Чанышев, Рәшид Амишев һәм башкаларның язмаларыннан таба алырсыз. Ошбу саныбызда шулай Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Рафисулы Камардинов белән кызыклы әңгәмәне дә укырга мөмкин. Хәтере барның әйтере бар. Барыбызга да тарихи хәтерле, бәхетле булып яшәргә язсын. Безнең Мираж журналы белән һәр чак бергә булыгыз. Салават күпере журналының эштәлегенә дә күз салыйк. Сентябрьдә Салават күпере журналы минем ием темасы белән танышырга чакыра. Нәни дусларыбызга изләүче нәни әкәм-текәм турында әкият укырлар. Тырыш бал кортларының ыста үрмәкүч һәм уңган кындызларның кайда яшәвен белерләр. Кешеләр яши торган илнең нинди өлешләрдән торуы, аның эштәлеге, бүлмәләр һәм җиһазлар турында видео карарлар. Ринат Харисның матур ий шигырен автор башкаруында тыңлый аларлар. Тагын бу санда маҗаралы уеннар, әкияти буягыч, кызыклы пазлар, укучыларыбыз иҗаты һәм әлбәттә матур фоторәсемнәр. Журналны укып бетергәч, Салаватиклар башкаруында бер атнада ничә көн җырын тыңлый алачаклар һәм әлеге җырга кушыла да алачак. Алтын көзгә Салават күпере белән бергә атла. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз дәвам итә. Кунакханә сәхифәсенә рәхим итегез. Кулымда яңа гына табадан төшкән диярсең Сөембикә журналы. Сөембикә журналының баш мөхәррир урынбасары Гөлнур Сафиуллина студиябызда кунакта. Хәерле көн исәнмесез. Хәерле көн исән. Хәерле иртәләр, исәннәрмесез? Гөлнур апа, әйтегез әле, менә яратам да инде менә шу журналның яңа гына чыккан исен, тәмле исен. Кәгазь исе дә килеп тораймы? Ахырдан карый башлыйм әле мин аны шундый. Иң тәмлесе ахырга кала бит аны. Менә бу журнал нәрсәгә багышлана? Әлеге сан сентябрь санында тамашачы, укучы ниләр күрәчәк, ниләр укый алачак? Теге нәрсәгәдер ниндер махсус бер темага багышланган дип әйтә алмыйм. Чөнки безнең укучы ул бик төрле. Аның һәрберсе анда һәрберсе үзенең күңеленә якын булган әйберне табырга тиеш бит инде, әйме? Без шулай дип тырышабыз. Мәсәлән, хәзер сентябрь башланды, бер уку елы башланды. Күпләр балаларын мәктәпкә иткәндер. 1 сентябрь инде ул бик матур бәйрәм, ләкин 2нче көнне чын тормыш башлана, ишләре, бала кисезләнергә дә мөмкин, баланың килеп чыкмаска мөмкин дәресеме, эшләргә теләмәскә мөмкин. Ягъни мондый вакытта бит инде дулапта китә, син ялкау дип балага ниндер ярлыклар да табырга, кызып та китәргә мөмкин.
ләкин менә нейропсихологлар, белгечләр балага каты бәрелмәскә кушалар мондый вакытта, чөнки баланың гаебе юк. Бала мәктәп ялкаулыкның монда бернинди дә катнашы юк диләр. Чөнки бала мәктәпкә бер билгеле бер база белән барырга тиеш. Аның баш мие эшчәнлеге 5 яшькә кадәр формалаша диләр алар. Һәм шушы вакытка кадәр баланың менә фикерләвен, игътибарын, логикасын үстерү өчен бала белән шөгыльләнергә кушалар, уеннар уйнарга кушалар. Телефон тоттырып, аны ниндер телевизор каршына утыртып кую түгел инде. Кашырасы түгел. Әйе. Бу менә бу язма безнең журналны ачуга башланган ялкаулык сәбәп түгел дигән бик күп ата-аналарга ул бер файдалы ярдәмче булыр дип уйлыйм. Аннан бу сан ул башкалардан ничектер аерылып тора кебек тоела минем үземә. Ул шулай була, кайбер саннар җылырак була, ничектер Нәшә аерыла инде алар. Менә бу санда язмышлар бик күп. Гомумән Сөембикә журналын язмышлар журналы дип әйтәләр инде укучылар. Ә монда ул бигрәк тә күп. Ниндер бер бездә менә хәзер бара килен кайнана конкурсы. Бөтен дөнья кайнаналарны сүккәндә без киленнәрдән аларны рәхәтләндереп мактатабыз. Хатлар күп язалар. Хатлар язалар. Шундый иштәлекле хатлар килә. Гаҗәп инде матур мисаллар бик күп. Менә бу санда Риза Бәхилмин дигән язма чыкты. Ул Римма Җаббарованың әгәрҗедән. Укучылар бу язманы укып тетрәнерләр һәм хатын-кызның сабырлыгына шаккатырлар тагы бер кат һәм үзләренә бик күп гыйбрәтләр алырлар дип уйлыйм. Аның бик күп язмалары безнең сайтта да бара, сайттан да танышырга була. Озакламый без ул конкурска нәтиҗә ясыйбыз, бүләкләре дә бик матур, ләкин әле катнашырга вакыт бар. Теле барның иле бар дигән кушымта да бар бит инде. Менә ул һаман аерым бер дәфтәр кебек биредә тегелгән кыл уртада, аны рәхәтләнеп ачып укырга мөмкин. Бу инде безнең телебезне саклау буенча кирәкле. Андагы бер кичкенә генә интервью, гадәттә без һәр саен бирәбез, име? Читтә яшәгән, чит милләт кешеләренә татар телен өйрәнгән шундый кешеләр бар, име, читтәгеләр. Аларга ни өчен безнең татар теле кызык дигән сорау инде. Без шуның белән шушы максаттан без аны эшлибез. Аларны да түгенә аларның үрнәгендә үзебезнең дә бит телен белән кызыксынмаган, телне белмәгән үзебезнең арада бик күп милләттәшләребез. Аларның җаваплары шаккатыра, сыкландыра, хәтта үзебез өчен качакыятта булып китә. Аларның безнең телгә мөнәсәбәте барбыр менә шушы язмалар аша бик нык күренә ул. Алар нәрсәгә өйрәнгәне, аларның хәтта яннарында аралашыр кешеләре дә юк. Менә бу кызда, менә бу санда чыккан Ярослава дигән кыз, минем аралашыр кешем юк, ди, онлайн мәктәптә укып өйрәнә инде ул. Ана теле проекты буенча. Ул күбрәк шунда гына аралаша торган, ләкин ул телне өйрәнә, чөнки аның тамырларында татар канага. Менә юбилейларны да онытмыйсыз. Шундыйларның берсе язучы, шагыйрә, журналист Асия Юнусованың хикәясе басылган, Салават Күпер дип атала. Аның юбилее елы, аны да менә матур итеп билгеләп үткәнсез. Гомумән бу санда шәхесләр күп, менә Мәскәүдә Шамсетдинова, ул күптән түгел кайтып киткән иде. Бишек җырлары туплый бит инде ул. Бишек җырларда бик кызык. Без аның белән очрашу һәр вакыт бәйрәм инде. Ул бик кызык кеше, үзе бер галәм шикелле бит инде. Аның белән мәгълүматлар аласың. Бу юлы белән сөйләшүдә без аның үзенең тамырларын, нәсел тамырларын парладык. Алар турында сөйләштек. Хатын-кызлар өчен бик кызык бер җөмлә булыр дип уйлыйм бу язмада. Ул әйтә, безнең әни әйтә иде, без бу дөньяга идән юры өчен генә килмәгән дип. Дөньяны күреп калыр өчен ул анда кайбер ятып тора дип, ул безнең урманга алып чыга. Авылда гына яшәгән бит инде ул кайдыр балаларын алып барылмаган, ул безнең урманга алып бара иде ди. Шундый бер генә теге гыйбрәт булып та күңелгә кереп кала торган әйберләр. Шигърияткә урын бирелдеме? Әлбәттә, бу санда безнең Рифа ханымның, Рифа Рахманның шигырьләре, аның да юбилей уңаеннан. Гомумән әйткәнемчә, бу санда шәхесләр күп. Аннан Зөлфия Вәлиеваның менә ачык рубрикасының кунагы бу санда безнең Татарстанның халык артисты Зләйлә төркеме җырчысы Зөлфия Вәлиева. Без бит инде аның күбез беләбез, энесенең мәрхүм булган энесенең кызын алып үстерүен. Ләкин бу язма ул шулкадәр ул тирәнтен. Зөлфияның да бик нык ачылган, ул бит инде җиңел генә түгел. Ул бит туганының баласы булса да, ул бит әле барбер яттан, читтән килгән бала дип әйтик инде. Зөлфия менә шул вакытта кичергән кичерешләрен бик нык
ачып салган булса язмада. Укучыларның хәтерләренә кереп калыр дип уйлыйм. Тышлыктагы шибәр табибәне дә әйтеп узыйк инде. Әйе, моны да әйтеп узырга кирәк. Ул Рамина Садыкова. Кызык, менә Раминаның безнең тышлыкта инде чыкканы бар иде. Ул әлсең 6 яшь чакта. Ул безнең Симбикәнең юбилейның бер тышлыгын бизәгән иде. Булай гына түгел, матур бала булганга гына түгел. Ул матурлык конкурсларында катнашып, Татарстанның данын читләргә таныткан бала иде инде ул вакытта. Хәзер аның тормышында инде яңа үзгәрешләр, менә ул яңа гына Мәскәү дәүләт медицина институтын тамамлады. Аның кулында кызыл диплом. Һәм аның өчен генә дә түгел, ул Мәскәүдә яшәүче менә безнең укучы студент якташларының төркемен оештырган теге якташлар оешмасы дигән кебек инде аларга теге ярдәм итәр өчен. Димәк, тыңгысыз да икән. Тыңгысыз да як чәчәкләр дип атаганбыз, шуны җитәкләгән. Бик кызык аның дөньяга карашлары да шул уңайдан бирелгән. Гөлнар апа, сезнең журналны бит иң күбрәк хатын-кызлар укый. Бүгенге көндә хатын-кызга ни җитми? Нәрсә борчый хатын-кызны? Нәрсә борчый хатын-кызны? Гөлнар ханым, уйлана торсын, бу сорауга җавапны сез каян карый алалар? Безнең социаль челтәрләрдән язылыгыз һәм әлеге сорауга җавапны тыңлагыз. Безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Красноярск крайының Шуваева авылында инстинкт табигать саклау үзәгендә кыргый хайваннар тәрбияләнә. Энтузиастлар тарафыннан сусарсыман хайваннар өчен оештырылган әлеге үзәк нәни йырткычлар, куян, кеш, кындыз, кышлар буенча махсуслашкан. Хуҗалары дөрес тәрбияләмәгән хайваннарны волонтерлар кабул итә, аларга җайлашырга булыша. Животных со звероферм думают, что вырастет это что-то типа котеночка. Күп очракта кешеләр җәнлек фермаларыннан хайванны өйләренә тәрбиягә алалар да, сусарны песи сыман тыңлаучан йорт хайваны итеп үстерәбез дип уйлыйлар. Нәтиҗәдә киресенчә, сусарсыман хайваннар агрессив булып үсә. Массу күләм мәгълүмат чаралары фикере буенча, киләчәктә хайваннар иреккә кайта алсын өчен приют хезмәткәрләре аларга кыргый табигать мөхитен тудыра. Табигатьтә мөстәкыйль яши алмаган хайваннар приютта яши, яки аларга дөрес тәрбия бирә алырдай хуҗалар эзлиләр. Тбилисида яшәүче рәссам Кети Мелкадзе тимер чыбык шелтәреннән сыннар һәм рельефлар иҗат итә. Аның остаханәсе юк, барлык әсәрләрен ул үзенең өендә гамәлгә ашыра. Хәзер аның тупланмасында 150гә якын эш җыелган. Шул рәвешле өендә урында калмаган. Подержала в руке сетку, а потом уже начала что-то делать. Бер вакыт кулыма тимер чыбык шелтәре килеп керде. Кулда йомарлап карадым, тыңлаучан булып чыкты. Шуннан бу минем хоббиемә әйләнде. Кешеләр белән кайвакыт аралашу кыен бирелә, ә менә шелтәр белән һич нинди мәшәкать юк. Миңа бу авыр эш түгел, бик күңелле шөгыль. Рәссам материалны төзелеш ярминкәләрендә сатып ала. Берничә ел эчендә үзара охшаш чыбык шелтәрләренең сыйфатын, зәвыгыннан чыгып айырырга да өйрәнгән. Кети Мелкадзе күргәзмәләре белән Европа һәм Азиядә дә кызыксыналар. Әлеге күргәзмәгә барсагыз, сез Бальзамариның нәрсә икәнлеген беләчәксез. Шулай ук рус халкының уникаль киемнәрен күрәчәксез. Казанда коллекционер Василий Заусайлов күргәзмәсе ачылды. Василий Заусайлов Россия империясының иң зур банкирларының берсе булган. 1904 елда Рус-Япон сугышы башлангач, бөлгенлеккә төшә ул. Аның барлык мөлкәте шул исәптән борынгы коллекциясе дә махсус аукционда сатылып бетә. Татарстан Республикасы Милли музейында танылган коллекционер һәм меценат Василий Заусайлов тупламасы тәкъдим ителде. Бу Казан коллекционерлары проектының 3нче күргәзмәсе. Моңарчы без Андрей Лихачев һәм Григорий Вульфсон тупламалары белән танышкан идек. Күргәзмәнең эчтәлеге белән якынрак танышканчы Василий Заусайлов шәхсен ачырга кирәктер. Ул сәүдәгәр нәселеннән, бабасы 1824-1826 елларда Казанның шәһәр башлыгы булган. Василий Иванович Казан университетын тәмамлаган, 1870 елларда Россия империясының иң зур банкирларының берсе Печенкин һәм Коның башлыгы була. 1877 елда Казанда узган 4-нче Бөтенроссия археология съезды вакытында тарих белән кызыксынып китә. Археология, тарих һәм этнография җәмгыяте составына керә. Киләсе 10 ел эчендә ул Казан губернасы территориясендә бик зур археологик борынгы әйберләр коллекциясын җыя. Аларның бер өлеше күргәзмәдә тәкъдим ителә. Башлыча бу Идел буенда яшәүче рус халкының көнкүреш предметлары. Мисал өчен прәннек формалары, бәйрәмнәрдә эчемлекне тәкъдим итү өчен савыт-сабалар. На выставке будет представлена этнографическая коллекция русских предметов, которая была
закуплена первым казначеем музея Василием Ивановичем Заусаевым для музея. Музей дипломасын булдырганда Василий Заусайлов алып кайткан тәүге предметлар менә шундый тегү җиһазлары. Аларны 18-19 гасырларда кулланганнар. Монда җайланма ярдәмендә хатын-кызлар тигез җый калдыра алган. Тегү җиһазлары җыела торган булганнар, ягъни 2 өлештән торганнар. Асты утыргыч функциясын тәгән багана өлешенә кечкенә мендәрчек беркетелгән. Монда тегү җиһазларын кызларга аталары яңды булачак ирләре бүләк итә торган булган. Бүләкнең кәттәлеген 2 өлешкә бүленүе һәм бизәкләре белән билгеләгәннәр икән. Это специальные лопатки, которые использовались для ухода за тканью, для стирки, выколачивания белья и также для его глажения. Әмнә бу көрәк сыман җайланмалар кер юу һәм үтекләү өчен кулланылган. Кечерәкләре белән юеш киемнәрне кагып пычракны чыгарганнар. Авалларның кытыршы ягы белән шушы киемнәрне үтекләгәннәр. Для музейного собрания была приобретена коллекция древнеегипетских артефактов, некоторые из которых сегодня представлены на нашей выставке. Музей тупланмасы өчен Василий Заусайлов борынгы Мисыр артефактларын да сатып ала. Әйтик, менә бу Изида алихәсе саркофагының бер фрагменты. Әмнә бу кечкенә фигураларны фиргавеннәрне җирләгәндә кулланганнар. Алар ил башлыгының дәрәҗәсен күрсәткән. Һәм бакыйлыкка күчкәч фиргавенның хезмәтчеләренә әверелергә тиеш булганнар. Бу сынба ул кешенең җирдәге җанын символлаштыра. Василий Заусайлов тупланмасы белән Милли музейда танышып була. Күргәзмә ай дәвамында тәкъдим ителәчәк. Манзара тапшыру өчен Глина Харрасова, Александр Вальнов. Иртәгә Казанда керәшен бию буенча татар телендә осталык дәресе узачак. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты уңаеннан дәрес әлеге сезонда соңгысы икән. Узачак бәйрәм турында тулырак кунакларыбыз сөйләр. Безнең студиябызда кунакта Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге белгече Рания Хөсәйнова һәм керәшеннәрнең Бәрмәчек дәүләт фольклор ансамбленең балет артисты Руслан Насыров. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн, хош килдегез. Менә иртәгә буласы чара турында бераз сөйләп китегез. Ниндирәк чара булачак? Анда кемнәрне көтәсез? Менә инде әйтеп киткәнегезчә, иртәгә инде 15 сентябрь көнне Татмедиа бинасы янындагы скверда хәрәкәттә бәрәкәт проектының быелгы сезонын йомгаклау чарасы узачак. Ул керәшен биюенә багышланачак. Әлеге инициатива белән безгә керәшеннәрнең туган айлар мәдәни яңарту газетасы чыкты һәм Казан мэриясе бу идеяны хуплап алды. Мастер-классны инде керәшеннәрнең Бәрмәчек дәүләт фольклор ансамбленең балет артистлары алып барачак. Шуларның берсе инде Руслан Насыров. Ничек кирәк менә ни? Нәрсә дип әйтим икән? Көйләнешме, кәефләрме, настрой дип әйтсәм берс булмас инде. Бик әйбәт. Бу безнең беренче тәҗрибә булачак, зур тәҗрибә дип әйтим. Алла бирсә, оештырып чыгабыз. Иншалла. Әлеге чарада биеп кенә калмыйлар бит. Менә керәшеннәрнең мәдәнияте, йолалар турында да мәгълүмат булачакмы? Килгән тамашачы шуны белә алачакмы? Бу көнне без биюгә акцент куябыз. Керәшен биюенең төп элементларын, хәрәкәтләрен күрсәтәбез. Алла бирсә, киләчәктә башка мәдәниятен, җырларны, музыканы да хәрәкәттә бәрәкәт проектында күрсәтербез дип икенче елларда уйлыйбыз. Иншалла, шулай булсын. Рания, менә хәрәкәттә бәрәкәт проекты әле нинди эшләр башкарды менә бүгенге көнгә кадәр? Казан мэриясе узган ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башлап җибәргән хәрәкәттә бәрәкәт проекты быел да уңышлы гына дәвам итә. Узган ел инде аның дәвамында 14 мастер-класс узды. Быел Ермәк вагы татар бию нигезләре, аэробика, чечетка, брейк-данс, татар халык биюләре буенча, шулай ук Шаянтова белән берлектә балалар өчен тиз зарядка, импровизацион биюләр буенча барлыгы 10 мастер-класс узды. Әлеге мастер-классларны халык бик үз итте, яратып кабул итте. Шуңа күрә Марат Готович Әхмәтов җитәкчелегендәге комиссия татар биюләре буенча өстәмә тагын 4 мастер-класс үткәрү өчен финанс ярдәм күрсәткән иде. Шаянтовалар диге искә төште, анда тагын бик халыкның игътибарын җәлеп иткән шавылмы, шатылмы дигәне бер бар иде әле. Яңа заманча бию. Заманча ничектер атала. Халыкны алайда күбрәк менә кайсы осталык дәресе җәлеп итте?
Барлык мастер-классларны да халык үз итте дисәк тә ялгыш булмас. Бигрәк тә инде менә татар биюләрен халык яратып үз итте дисәк тә була. Чөнки хәтта мастер-класслардан соң дагын әле тагын булачакмы, тагын кайчан булачак дип килеп сораучылар да шактый булды. Демәк, монда килеп, татар биюен биергә өйрәнергә мөмкин, име? Иртәгә дә менә тамашачы килсә, ул кайтып киткәндә инде керәшен биеп, кайтып китәчәк Алла бирсә. Менә керәшен биюен ничә сәгать эчендә өйрәнеп була, аның элементларын? Бу биюченең усталыгыннан тора. Биюченең усталыгыннан, теләгеннән тора. Иртәгә без алай ук катлаулы элементлар күрсәтмибез, җиңелчәрәк. Бу алга таба безнең ни дип әйтик, задел. Шараны без перформанс белән башлап җибәрәбез, һәм аннан соң керәшеннәр биюенә күчәбез, элементларын, хәрәкәтләрен өйрәнеп, һәр кешене чакырып калабыз. Рания, менә сезнең нинди теләкләрегез бар шушы чарага җәлеп итү буенча тамашачыларга әйтер сүзегез? Әлеге проектларда катнашыгыз, чөнки инде булар барысы да бушлай үтә. Әлеге проектларда балалар да, олылар да, төрле яшьтә кешеләр катнашалар. Саф һавада бит әле. Саф һавада җайларын бергәләп матур итеп күңелле уздырыйк. Бу мастер-класслар барысы да татар телендә уза. Татар телен популярлаштыру, үстерү ниятеннән дә инде. Демәк, биергә яратучыларны көтеп калабыз иртәгә. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлы үтсен, чараларыгыз әйбәт үтсен. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгызга. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без шулай ук саф һавада йөреп кайтырга тәкъдим итәбез. Кышын да, җәен дә су температурасы +4 килеш торган данлыклы Зәңгәр күл. Җәй көне анда чумсаң салкын, ә кыш көне шактый җылы диләр. Тирәнлеге урны белән 18 метрга җитә ди белгечләр. Заманында Карл Фукс та әлеге күлнең төбендәге эләмнәрнең дәвалау үзенчәлекләренә ия булганлыгын раслаган. Бүген биредә коенырга, табигатьнең матурлыгына хозурланырга бик күп кешеләр килә. Новосибирск татар мәдәният йорты төрле милләт вәкилләрен татар мәдәнияты йорты каршындагы Кояш сәнгать студиясе оештырган дәресләргә чакыра. Бу хакта Бөтендөнья татар конгрессының матбугат хезмәте хәбәр итә. Студияның бурычы балалар һәм олыларның потенциалын һәм сәләтен мөмкин кадәр күбрәк ачу. Милләттәшләребезнең тормышындагы башка яңалыклар белән Ләйсән Гайнуллина таныштырыр. Ләйсән, рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Быел Россиядә халкыбызның мәдәни мирас елы. Томск өлкәсендәге Абытай авыл балалар бакчасында тәрбия бирүчеләр бу юнәлештә казанышларын дәвам итеп, Сабан туйга багышланган ачык дәресләр үткәргәннәр. Каланың өстәмә белем бирү спорт оешмаларына килгән кунаклар белән алар бергәләшеп ничек күңел ачканнар. Балалар мәйданчыкларыннан безнең хәбәрчеләр репортажы. У нас Михаил, Ирина, Максим. Абытай балалар бакчасында игелек нуры проекты үзенең эшен дәвам итә. Ел башында чәчелгән нурларыбыз үзләренә башка нурлар җәлеп итә ди оештыручылар. Бүген каланың Лучки үзәгендә мәктәпкә әзерләнү алып барган балалар да татар мәдәниятен яратучылар рәтен киңәйтергә әзер. В рамках программы гостевания наши ребятишки Кунакчылык программасы кысаларында безнең балалар өлкәнең төрле мәгариф учреждениеларында булдылар. Бүген без Черная речка балалар бакчасында, балалар Сабан туенда кунакта. Арсений Ахтямовка әнисе Светлана Абытай авылы янына үтеп барганда бу татар авылы булуы турында сөйләгән ачыкланды. Сабыйның тамырлары әтисе ягыннан Татарстаннан икән. Сейчас я узнал, что я
Моя фамилия татарская. У меня дед по папиной линии татарин. Я знаю все мои корни. К нам пришли как раз гости из секции греко-римской борьбы Томской областной федерации борьбы «Кареш». Уен аралашу билгеле буенча хезмәттәшлекнең төп ысуллары. Балалар танышуның беренче минутларыннан ук бу юнәлештәге күнекмәләрне лаеклы үзләштерүләрен күрсәттеләр. Итак, у нас батыр и богатырь. Прежде чем бороться, надо разминку сделать. Көрәш түгәрәгенең батырлары зур ярышларда катнашучылардан спорт йолдызлары белән ясаган гимнастика сабыйларны физик яктан әзерләнүләрен тагы да яхшырта. Тимка, капитан, хоп, во. Көрәшләрнең тренеры Николай Шелепнев, аның беренче укучылары бүген ветераннар хәрәкәтендә хезмәт итәләр. Ә бу дәрестә балалар аудиториясе Николай Николаевичта шоумен таланты булуын ачты. Куреш – это очень древний татарский вид спорта, как у всех тюркских народов. А на Руси тоже на поясах боролись. Көрәш татар һәм башка төрки халыкларның борынгы спорт түрі булып тора. Рустә дә көрәшнең үз түрі булган. Барлык халыкларын да үз батырлары һәм баһадирлары булган. Безнең ил шуның белән көчле. В этом году в России отмечается год культурного наследия, и в рамках этого года мы организовали вот такое мероприятие «Детский сабантуй». Мәдәни мирас елы кысаларында без балалар сабантуй үткәрәбез. Балаларны айрыша түбәтә ясау остаханасы кызыксындырды. Күңелле, кызык, аларга бик ошый. Менә шулай, кунакчылык мөхитендә бер-беренең күңелен ачып, баетып яшәгәндә генә сабыйларның игелекле киләчәге булыр дип ышану кыласы килә. Әгерҗе урамнарын аның рәсемнәре бизи, ә исеме районда һәркемгә таныш. Үзешчән рәссам Радик Ибрашев иҗатын үзенең тормыш мәгънәсе ди. Нинди генә рәсемнәр ясамый ул, тулырак алдагы сюжетта. Это у меня последний из моих работ граффити. Менә шундый граффити Әгерҗедә июльдә барлыкка килгән. Биеклеге 2 метр, киңлеге 4. Рәссам Радик Ибрашев җырчының рәсемен халык соравы буенча ясый. Сәләтле шәхесләрнең исемен мәңгеләштерергә кирәк ди ул. Вот эта работа уже как бы прошло года 2, наверное, как бы, да? И я попросил. Бу рәсемне ясаганга 2 ел. Бу юлы мин яшәр үзәгеннән булышуларын сорадым. Рәсемнәрне балалар белән яңартачакбыз. Граффити восстановим. Радик рәсем ясау белән кечкенәдән мавыга, табигать күренешләрен ясый, сызым дәресләрендә яратып шөгыльләнә. Яшь егетнең талантын ул вакытта өлкәннәр дә күреп ала. В школе еще просили меня нарисовать всегда стенгазеты, всякие «А ну-ка мальчики, а ну-ка девушки». Мәктәптә укыганда стенгазеталар ясавымны сорый иделәр. Көндәлек дәфтәр битләрендә рәсемнәр ясый идем. Аннан бу шөгылем армиядә дә кирәк булды ди Радик. Вот, это увлечение потом перешло в армию. В армии тоже приходилось рисовать линкомнату, оформлять. Рәссамның ясау сәләте шул кадәр көчле була. Барысына да үзлегеннән өйрәнә ул. Хәзер интернетта мәгълүмат, төрле дәресләр күп ди ул. Ә төп тәҗрибәне беренче остазларыннан ала. Я как бы никогда не учился серьезно, но у меня были... Мин махсус сәнгать мәктәпләрендә укымадым, ләкин Рәсим һәм Камил исемле 2 остазым булды. Алар миңа рәсем ясауның бөтен нигезләрен өйрәттеләр. Шулай әкренләп тәҗрибә тупладым. Буяулар, карандашлар белән ясарга өйрәндем ди Радик. Радик төрле жанрларда иҗат итә. Кәгазьдә генә түгел, хәтта агач, тимер, тукымада да рәсем ясарга мөмкин. Гадәттә, бик ашыкканда кул астында ни бар, шунда ясарга туры килә. Я вот беру вот кусок. Гаражда такта кисәген таптым. Аны үземә ничек кирәк, шулай сындырдым да ясый башладым. Рәсем бик үзенчәлекле килеп чыкты. Радик шәһәрдә күргәзмәләр оештыра. Үзе эшләгән тимер юл вокзалын рәсемнәре белән бизи. Теләге иҗатка яшьләрне тарту. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген 14 сентябрь елның 257 көне. Ел тәмамланырга 108 көн калып бара. Бүген авиация штурманнары, Советлар Союзы каһарманнары Гали Мәҗитов белән Хөсәен Замановлар туган.
Шулай ук әдәбият белгече Рамил Исламов та дөньяга нәкъ менә бүген килгән. 1893 елларда Оренбург өлкәсе мөселманнарының диния нәзарәте рәисе булып торган Гыйниятулла Капкаев та нәкъ 14 сентябрь көне дөньяга килгән. Без тапшыруыбызның икенче өлешен башлыйбыз. Татарларның Тукайы рус халкының Пушкина. Бүген Беларусиянең танылган шагыйре Янка Купала белән танышырбыз. Аның Россиядагы бердән-бер музеенда кунак булып кайтырбыз. Аның тупланмасында рус халкының 18-19 гасырларга туры килгән көнкүреш предметлары да, борынгы Мисыр артефактлары да бар. Сүз сәүдәгәр, банкир, шәһәрнең мактаулы гражданины, берничә хәйрия җәмгыятенең попечителе һәм 19 гасыр меценаты Василий Заусайлов хакында бара. Без аның милли музейга керткән зур хезмәтен һәм бай тупланмасын күрербез. Тәмле булсын сәхифәсенең үзәгендә бакчаның шәмәхә уңышы баклажан, аннан тәмле ризык пешерергә өйрәнербез. Алдагы минутларда тапшыруыбызда сезне менә шундый кызыклы мизгилләр көтә. Әлегә информацион музыкаль тапшыруыбызны җыр белән дәвам иттерербез. Татарстан халык артисты Римма Ибраһимова. Көкөк моңнарына колак салыйк. Музей. Бір шақтада үлмей тұрған тірі тарих ул дип язган язучы Аяз Гыйләҗев. Музейларда сакланган кечкенә генә экспонат та зур вакыйгаларны күзәләргә ярдәм итә. Әби-бабаларыбызның тарихын онытмаска булыша. Алар аерым бер көчкә ия, чөнки биредә тарих саклана. Республикабызда музейлар бик күп. Шуннан да безнең республикабызда башкалабыз Казанда шактый гына зур тарихи шәхесләрне үзенә җәлеп иткән. Печищедагы Янка Купала музее да иң кызыклы әдәби музейларның берсе. Юк, бу нәфис фильм кадрлары түгел, әлеге моторлыкка без Югары Сланның Печище авылында тапылдык. Тирә-якны сөттәй куе, мамыкта йомшак томан каплап алган иде. Томан юрганына уралып үткәнгә сәяхәт кылыйк әле. Моннан түгел 80 ел элек 1941 елның ноябрендә Печище пристанена танылган белорус язучысы Янка Купала һәм аның хәләл җефете Владислава Францевна аяк баса. Алар Белоруссиядән Казанга эвакуацияләнгән була.
Юлны шушы авылдагы паромаша үтәргә булалар. Танылган язучыга кичү коменданты игътибар итә, дөресрәге аның затлы җиңел автомобиленә. Сораштыра башлый. Кем белән сөйләшкән аңлагач, танылган кунак турында тегермән директорына Якшинга хәбәр итә. Ә ул чиратында язучыны һәм аның гаиләсен чәйгә, ә соңыннан яшәргә чакыра. Янка Купала баш тартмый. Бүген Пишиш авылында язучы тормыш иткән фатирда музей эшләп килә. Ул Янка Купалага багышланган Россиядагы бердән-бер музей буларак санала. Беларусь әдәбияты белән таныш булмаганнар, кем соң ул Янка Купала дип сорар. Ул татарларның Тукайы, рус халкының Пушкины кебек. Это не просто музей Янки Купала, а это целый уголок белорусской культуры на земле Татарстана. Иван Доминиканович Луцевич 1882 елның 7 июлендә Минсктан ерак булмаган Вязанка хуторында тормышка килә. Гаиләдә ул бердән-бер ул. Атасы күпләп мал тота, аларның иген кырлары да була. Иван кичкенәдән ярдәм итә, әмма эш арасында кулыннан китап төшми. Белемгә омтыла. Күрше авылда халык училищесына йөреп укый, 21 тулыга калага китә. Анда күңел кушуы буенча китапханәгә эшкә керә, ә кичләрен ашарына акча җиткерү өчен заводта эшли. Бу вакытта аның киң җәмәгатьчелеккә беренче тәкъдим ителгән шигыре туа. Что я мужик, все это знают, и сплошь да рядом свет велик. Меня насмешкою встречают, ведь я мужик, простой мужик. Читать, писать я не умею, не гладко ходит мой язык. Я всю-то жизнь пашу и сею, ведь я мужик, простой мужик. Но если жить я долго буду, коль будет жизни путь велик, вовек я, братья, не забуду, что человек я, хоть мужик. Әлеге шигырь аның әдәби юлына этәргеч була. Иң элек Янка Купалага крестьян шагыйре Горький игътибар итә. Шигырьне рус теленә тәрҗемә итә, сәләте булганлыгын әйтә, алга таба иҗат итәргә ди. Аның хәйр фатихасы белән 1908 елда Янка Купаланың беренче шигырь җыентыгы туа. Ул Жалейка дип атала. Ә аннан танылган «Кто там идет» поэмасы, Павленко комедиялары языла. Гражданнар сугышы вакытында Янка Купала туган ягын ташлап китәргә мәҗбүр була. Минскка инде ул гаиләле хәләл җегете Владиславна Францевна белән бергә кайта. 1941 год, начало Великой Отечественной войны. Бөек ватан сугышы. Белгәнебезчә, беренче бәрелешләр Белоруссиягә туры килә. Фәннәр академиясе хезмәткәрләрен эвакуацияләү өчен махсус эшелоннар булдырыла. Янка Купала туган җирен ташлап китәргә баш тарта. Ул үзен иленең чын патриоты дип саный. Әмма бер хәл бар планнарны боза. Иван Ускевич яшәгән йортка снаряд төшә. Бәхеткә язучы гаиләсе белән өйдә булмый. Казанга күчәргә карар кылына. Пишишедагы фатир 2 бүлмәдән тора. Барлык җиһазларны Белоруссия халык язучысы Казаннан кайтара. Иң элек радио урнаштырта, аның ярдәмендә сугыш барышын күзәтә. Бу фатирда Ускевичларга озак торырга насыйп булмый. Киләсе елның июнендә Янка Купала эшлекле сәфәр белән Мәскәүгә юл ала. Ә анда 2 атна дигәндә әлегә кадәр ачыкланмаган шартларда һәлак була. Мәскәүдән иренең үлеме турында телеграмма алгач, Владиславна Францевна ашыгыч рәвештә китеп бара. Аңа Пишишедагы фатирын калдырып китүе кыен була. Биредә без бергә иң соңгы бәхетле мизгелләрне кичердек ди ул үз истәлекләрендә. Югары Сланның Пишиш авылыннан манзара тапшыру өчен Глина Шаймулина, Әмир Залишев. Казан Кирмен музей туйлыгында Казанның җәмигъ мәчетләре күргәзмәсе ачылды. Ул революцияга кадәр булган, бүген эшләп килүче һәм проектланып киләчәктә төзелә торган җомга мәчетләре галереясыннан гыйбарәт. Әлеге үзенчәлек экспозиция турында тулырак кунагыбыз Казан Кирменендәге Ислам мәдәнияте музее мөдире Илнур Низамиев сөйләр. Хәерле ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, исәнмесез. Әлеге күргәзмә эш өлештән гыйбарәт, име? Алар ничек тупланды менә бу һәм алар нәрсәләргә багышланган? Бу Казанның җәмигъ мәчетләре фото күргәзмәсе. Фото күргәзмәне без байтак кына вакыт, озак кына әзерләндек. Бүгенге көндә Ислам мәдәнияте музеенда открыткалар күргәзмәсе эшләп килә. Мәскәүдә яшәүче Низами Ибраимов исемле бер коллекционерның шушы открыткалары 40 ел дәвамында ул мәчет күренешләре, татарлар үзара хатлар алышынган шул хатларны җыйган һәм шушы
тупланма нигезендә без оригиналь революцияга кадәр чыккан открыткалар күргәзмәсендә татарның Россиядә исламның тарихын күрсәтә торган шундый төрле сюжетларны табып чыгарып күргәзмә әзерләгән идек. Менә бу күргәзмәне әзерләгәндә безгә шундый уй килде, үзебезнең төбәккә күбрәк игътибар итик дип, чөнки татарлар Ирак көнчыгышта, Уралда, Иделдә, Россиянең үзәк төбәкләрендә дә мәчетләр төзегән, аларның архитектура ягыннан да охшашлыклары бар. Татарлар яшәгән, мөселманнар яшәгән җирдә шундый архитектура доминанты да булган. Халыкны бергә, өммәтне бергә, милләттәшләрне бергә җыеп шундый мөнәсәбәтне һәм аралаша торган урын булган гыйбадәт урыны гына түгел. Һәм инде Казанга килгәндә, Казан күптәннән шундый татар мәдәниятенең үзәге, күп гасырлы, һәм безнең монда тарихи мәчетләребез сакланган, 18-19 гасырга караган, сакланган да, кайберәүләре сакланмаган. Алар турында да миңа калса Кол Шәриф мәчетендә бит инде милләттәшләребездән кала туристлар да бик күп була. Менә аларга бүгенге Җәмигъ мәчетендә, Кол Шәриф мәчетендә тарихи мәчетләр турында сөйләү дә кызык бер яктан. Һәм аның яшәеше, төзелеше, кемнәр төзегән, нинди хисапка, ничек яшәгәннәр, мәчет каршында тагын нәрсә булган, мәдрәсәләр, мәктәпләр булган, ниндидер сәүдә булган, милләттәшләр аралашкан, ниндидер сәүдә мәсьәләләре. Аннары менә хәзер Казанда зурдан кубып Җәмигъ мәчете, яңа Җәмигъ мәчете төзелергә әзерләнә. Бу да бик зур эш, зур җавапчылык һәм яңа гына конкурс тамамланды, ниндирәк проект буенча эшләнер икән дип. Һәм бу без проектта җиңүчеләрне дә күрсәттек. Шулай итеп 3 тема бергә җыелды. Тарихи Җәмигъ мәчетләр, бүгенге көндәге Җәмигъ мәчет һәм аның тормышы, һәм киләчәк мәчетне шундый бергә төзергә, бергә аның шундый төзелешен карап барырга чакыру кебегрәк фикер иде ул. Менә шундый эшләштән тора. Илнур, үзегездә менә бу яңа төзелергә тиешле мәчетнең эскизлары ниндирәк хисләр үтә? Кайсысы күңелегезгә хуш дип әйтимме? Гомумән ниндирәк фикерләр? Менә без әле яңа гына Кол Шәриф мәчете төзелеше турында күргәзмә оештырган идек, һәм ул вакытта да Кирмән эчендә татар дәүләтчелегенең үзәге булган җирендә вакытында мәчетләр булган бит. Кирмәндә яңа мәчет төзелә дигәндә җәмәгатьчелектә төрле фикер булган. Менә без бүген ияләшкән Кол Шәрифсез Кирмәнне күз алдына китерә алмыйбыз, сөенеп туя алмыйбыз, намазларга, җомга намазларына җөрибез, һәм ансыз Кирмән буш кебек күренә. Вакытында 90-нчы елларда, 2000-нчы еллар башында төзелеш барганда, проектларны сайлаганда да төрле фикерләр булган. Аның формасы да заманча мәчет булгач, шул ук вакытта татар михмарият архитектурасының да үзенең мәктәбе бар, традициялары бар. Бүгенге көндә дә Җәмигъ мәчет төзелгәндә төрле проектлар тәкъдим ителгән. Ул шәһәрнең яңа районында, Казансу елгасы буенда. Шуңа күрә ул алга таба киләчәккә дә карый торган булырга тиеш. Шуңа күрә проектлар бик үзенчәлекле, чит илдән дә проектлар бар, Россия төбәкләреннән, Мәскәүдән, Казаннан, һәм белгәнегезчә беренче урынны Казан архитекторы вакытында Кол Шәриф мәчете төзелешенә дә зур өлеш керткән Айвар абый Саттаровның проекты беренче урын алды, һәм бер Мәскәү бюросының бер проекты беренче урын алды. Алар икесе дә бик үзенчәлекле. Бер дә тарихи мәчетләргә ошамаган, Кол Шәрифтән дә бик радикаль гына аерылып тора, ләкин ул Казанның ландшафтына, табигатына, урамнарына кіріп киткән һәм манаралары борынгы Болгар мәчет манараларын хәтерләтә. Бик заманча шундый күккә, киләчәккә карап торган кебек манаралар. Шул ук вакытта тарихи шундый архитектураның да хәтерләтәләр, төсмерләре бар. Менә шул
тарихка хөрмәт белән киләчәккә карашны тоташтырып, шундый архитектуралар, заманча архитектура булуы бик Казанны бизәр кебек, чөнки без бит әле Казанны шундый туристик үзәк дип тә күрәбез, һәм ул исламның да, татар мәдәниятының да киләчәккә караганын, үсәргә омтылганын күрсәтер кебек, шундый жаңа җәмигъ мәчеттә. Менә революцияга кадәр без берникадәр әйтеп киттек инде. Казанда бергә җыелып укый торган мәчетләр саны күп булганмы? Төрле вакытта төрлечә булган. Революция алдыннан 20-дән артык мәчет була. Алар шәһәрнең төрле якларында була. Без бит инде тарихи мәчет дигәндә моны иске бистә ягында, яңа бистә ягында, һәр мәхәллә сайын, һәр квартал сайын урамнар почмакларында тора торган мәчетләрне күз алдына китерәбез. Печән базары мәчете, Мәрҗани, Апанай мәчете, башкаларын. Дөреслекдә алар күбрәк булган, чөнки Пороховой бистәсендә дә, Бишбалтада да, башкаларында да мәчетләр төзелә. Мәхәллә була, мәхәллә бергә җыелып мәчет төзик дигән фикергә килә. Каядыр аның иганәчесе, байрак сәүдәгәре була, каядыр халык бергә җыелып төзи. Һәм һәрбер мәчетнең төзелешенең тарихы бу күргәзмәдә шулай ук фоторәсеме генә түгел, рәсемнәрен җыю да үзе бик күңелле булды, чөнки безнең открыткалар, фотолар, тарихи открыткалар җыючы кешеләр бар. Шул ук Абдулла Байдубин да, Искәндәр абый Камаллар, башкалар. Аларга барсына да мөрәҗәгать иттек. Музейларга, архивларга, китапханәләргә. Әле кызык 1911 елда, әле революцияга кадәр мөфти Мөхәммәдияр Султанов инициативасы белән Россиядә татарлар төзегән мәчетләрнең альбомы чыккан була. Һәм бу альбомнан бик җайлы гына файдаландык. Моңа кадәр үзебез дә күрмәгән фотоларны, ракурсларны, бик пөхтә генә әйбәт кенә төшерелгән фотолар. Үзебездә туган якны өйрәнүчеләр, тарихчылар да әле сирәк кенә күрә торган фотолар да күргәзмәдә бар. Алар шулай ук бу мәчетләрнең тарихы турында да информация белән тулыландырылган. Шуңа күрә миңа калса бик кызыклы шундый тамаша. Моны һичшиксез барып күрергә кирәк. Бу динебезнең, рухиятыбызның, руханиятыбызның бер матур мирасы, өлеше. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлбәттә инде бу күргәзмәдән соң без сезгә тагын бер күргәзмәгә барып кайтырга тәкъдим итәбез. Татарстан Республикасы Милли музейында танылган коллекционер һәм меценат Василий Заусайлов тупламасы тәкъдим ителде. Бу Казан коллекционерлары проектының 3нче күргәзмәсе. Моңарчы без Андрей Лихачев һәм Григорий Вульфсон тупламалары белән танышкан идек. Күргәзмәнең эчтәлеге белән якынрак танышканчы Василий Заусайлов шәхсен ачырга кирәктер. Ул сәүдәгәр нәселеннән, бабасы 1824-1826 елларда Казанның шәһәр башлыгы булган. Василий Иванович Казан университетын тәмамлаган, 1870 елларда Россия империясының иң зур банкиртларының берсе Печенкин һәм Коның башлыгы була. 1877 елда Казанда узган 4-нче Бөтенроссия археология съезды вакытында тарих белән кызыксынып китә. Археология, тарих һәм этнография җәмгыяте составына керә. Киләсе 10 ел эчендә ул Казан губернасы территориясендә бик зур археологик борынгы әйберләр коллекциясын җыя. Аларның бер өлеше күргәзмәдә тәкъдим ителә. Башлыча бу Идел буенда яшәүче рус халкының көнкүреш предметлары. Мисал өчен прәннек формалары, бәйрәмнәрдә эчемлекне тәкъдим итү өчен савыт-сабалар. На выставке будет представлена этнографическая коллекция русских предметов, которая была закуплена первым казначеем музея Василием Ивановичем Заусайловым для музея. Музей тупламасын булдырганда Василий Заусайлов алып кайткан тәүге предметлар менә шундый тегү җиһазлары. Аларны 18-19 гасырларда кулланганнар. Монда җайланма ярдәмендә хатын-кызлар тигез җый калдыра алган. Тегү җиһазлары җыела торган булганнар, ягъни 2 өлештән торганнар. Асты утыргыч функциясын тәгән, багана өлешенә кечкенә мендәрчек беркетелгән. Монда тегү җиһазларын кызларга аталары, яңды булачак ирләре бүләк итә торган булган. Бүләкнең кәттәлеген 2 өлешкә бүленүе һәм бизәкләре белән билгеләгәннәр икән. Это специальные лопатки, которые использовались для ухода за тканью, для стирки, выколачивания белья и также для его глажения. Әмнә бу көрәк сыман җайланмалар кер юу һәм үтекләү өчен кулланылган. Кечерәкләре белән юеш киемнәрне кагып пычракны чыгарганнар. Авалларның кытыршы ягы белән шушы киемнәрне үтекләгәннәр.
для музейного собрания была приобретена коллекция древнеегипетских артефактов, некоторые из которых сегодня представлены на нашей выставке. Музей топlanması için Vasiliy Zilsaylov bұрынғы Misir артефактларын да сатып ала. Әйтик, менә бу Изида олихасы саркофагының бір фрагменты. Әмнә бу кечкенә фигураларны фиргавеннәрне җирләгәндә кулланганнар. Алар ил башлыгының дәрәҗәсен күрсәткән. Һәм бакыйлыкка күчкәч фиргавеннең хезмәтчеләренә әверелергә тиеш булганнар. Бу сынба ул кешенең җирдәге җанын символлаштыра. Василий Зилсайлов топlanması белән Милли музейда танышып була. Күргәзмә ай дәвамында тәкъдим ителәчәк. Манзара тапшыру өчен Глина Харрасова, Александр Вальнов. Казанның Кабанкүл яр буе илебезнең 21 гасырда төзелгән 20 төп архитектура кырылмалары исемлегенә кертелгән. Рейтинг авторлары билгеләп үткәнчә, бу күл үзе үк тиңдәшсез табигать яткәре булып тора. Яр буеның беренче чираты 2018 елда, икенчесе 2021 елда ачылган булган. Шул ук вакытта яр буен үстерү, төзекләндерү эше әле һаманда дәвам итә. Бусы безнең Казандагы яңалыклар булды. Дөнья күләмендә ниндирәк хәбәрләр бар икән? Хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова сүз ала. Красноярск крайының Шуваева авылында инстинкт табигать саклау үзәгендә кыргый хайваннар тәрбияләнә. Энтузиастлар тарафыннан сусарсыман хайваннар өчен оештырылган әлеге үзәк нәни йырткычлар, куян, кеш, кындыз, кышлар буенча махсуслашкан. Хуҗалары дөрес тәрбияләмәгән хайваннарны волонтерлар кабул итә, аларга җайлашырга булыша. Животных со звероферм думают, что вырастет это что-то типа котеночка. Күп очракта кешеләр җәнлек фермаларыннан хайванны өйләренә тәрбиягә алалар да, сусарны песи сыман тыңлаучан йорт хайваны итеп үстерәбез дип уйлыйлар. Нәтиҗәдә киресенчә, сусар сыман хайваннар агрессив булып үсә. Массы күләм мәгълүмат чаралары фикере буенча, киләчәктә хайваннар иреккә кайта алсын өчен приют хезмәткәрләре аларга кыргый табигать мөхитен тудыра. Табигатьтә мөстәкыйль яши алмаган хайваннар приютта яши, яки аларга дөрес тәрбия бирә алардай хуҗалар эзлиләр. Тбилисида яшәүче рәссам Кети Мелкадзе тимер чыбык шелтәреннән сыннар һәм рельефлар иҗат итә. Аның остаханәсе юк, барлык әсәрләрен ул үзенең өендә гамәлгә ашыра. Хәзер аның тупланмасында 150гә якын эш җыелган. Шул рәвешле өендә урында калмаган. Подержала в руке сетку, а потом уже начала что-то делать. Бер вакыт кулыма тимер чыбык шелтәре килеп керде. Кулда йомарлап карадым, тыңлаучан булып чыкты. Шуннан бу минем хоббиема әйләнде. Кешеләр белән кайвакыт аралашу кыен бирелә. Ә менә шелтәр белән һич нинди мәшәкать юк. Миңа бу авыр эш түгел, бик күңелле шөгыль. Рәссам материалны төзелеш ярминкәләрендә сатып ала. Берничә ел эчендә үзара охшаш чыбык шелтәрләренең сыйфатын, зәвыгыннан чыгып айырырга да өйрәнгән. Кети Мелкадзе күргәзмәләре белән Европа һәм Азиядә дә кызыксыналар. Бу көннәрдә һава температурасы 8-10 градус. Ләйсән, менә бу минем өчен бик комфортлы. Әлбәттә инде җил исмәсә, өстән яңгыр яумаса бик яхшы. Әз генә кояш чыкканда әле әбиләр чуагында хәтерләтә. Шуннан да күңел әбиләр чуагын көтә. Ләкин төгәл мәгълүматны безнең һава торышындагы хезмәттәшләребез бирер. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә Баулаздагы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 18 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршаллы Алабугада болытлы, температура 16 градус. Төньяктан Актаныш Агырҗы Менделеевскида урыны белән яңгыр, җылылык 17 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы, явым-төшемнәр, температура 15 градус җылы. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә яңгыр явачак, температура 16 градус. Шистая Нурлат Мамадышта алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак 17 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Мәркәзебез Казанда урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак. Температура көндез 14-16 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Баклажан витаминнар, микроэлементлар белән байытылган һәм аллергия тудырмый җиңел үзләштерелә торган яшелчә. Һәр хәлдә без аны яшелчә дип уйлыйбыз, ләкин чит ил галимнәре аның җиләк-җимеш икәнлеген раслаган. Ничек кенә булмасын, аны кулланырга яратабыз. Ул С витаминына бай һәм гемоглобины түбән булган кешеләргә дә баклажан ашарга киңәш итәләр. Күргәнебезчә, бик тә файдалы нәрсә икән, шуңа күрә дә диетологлар да, табиблар да аны мактап туя алмый. Файдалы үзлекләре хакында сез әле алга таба тагын да күбрәк мәгълүмат тупларсыз. Әлегә безнең рецепт. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бик тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә баклажан, суган, йомырка, сарымсак, тозбырыш, яшел тәмләткечләр һәм инде әлбәттә теләк кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче суганнан башлыйбыз. Табага сыек май салабыз. Суганга кадәр сарымсакны шулай изеп, менә шулай майга сарымсак тәмнәре керә. Һәм инде суганны шакмаклап турыйбыз. Һәм без анда суганны салабыз. Суган шулай кызатыра. Баклажанның кабыгын чистартабыз. Менә хәзер инде баклажанны шулай шакмаклап турыйбыз. Менә шулай гына кисеп бетермәдем, җайлы булсын өчен. Менә шундый зурраграк кисәкләргә. Менә шулай без инде баклажанны әзерләдек. Һәм инде баклажанга йомырка сатабыз. Тоз сибәбез. Бырыш. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Хәзер инде без шуңа әзер баклажанны салабыз. Менә инде безнең баклажаныбыз әзер булды. Бик тәмле. Менә инде дусларым басып торам, оператор ничек түзәдер. Менә шундый тәмле монда. Әлбәттә инде тәмле булсын да, инде без тәмле ризыклар гына пешерәбез. Тәмле ризыкларны пешергәчтән үземә дә рәхәт шундый. Үзем дә сөенәм. Менә шулай яшел яфрак та куйыйк әле. Моны гарнир иттереп бирсәгез дә ярый, кайнар килеш, салкын килеш кабымлык итеп бирсәгез дә ярый. Бик тәмле сезгә ошар дип уйлыйм. Әзерләгез әле сез аны. Менә хөрмәтле тамашачыларым, баклажаннан әзерләнгән ризыгыбыз бик тәмле итеп пешеп чыкты. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә исәнлек, саулык биреп, матур тормышларда гына яшәргә насыйп булсын. Балык бистәсе тарихи район. Әлеге җирдә борынгы Чаллы, Кашан, Трой, Урал шәһәрләре урнашкан булган. Шулай ук әлеге районнан татар данын еракларга таратучы, мәдәниятебезгә зур өлеш керткән әдипләребез, артист, язучыларыбыз да күп чыккан. Балык бистәсе үзенең чиста һавасы, табигате белән дә дан тота. Бүген исә без сезгә әлеге районда урнашкан Ямаш авылына юл тотарбыз. Һәрбер татар авылының бик бай тарихы бар һәм аларда әйтеп бетергесез ниндидер үзенчәлекләр, хасиятләр дә табарга мөмкин. Үзенең балтасталары, шана, көенте, дуга ясаучылары һәм шәлчеләре белән дан тоткан хәзер Балык бистәсе районына караган Ямаш авылының кайчан барлыкка килүе турында төгәл мәгълүматлар сакланмаган.
Кайбер галимнәр аның килеп чыгышын 16-17 гасырларда дисә, икенчеләре Казан ханлыгы чорына бәйли. Профессор Фирдәүс Гарипова исә аның нигезләнү чоры Алтын Урда заманына ук барып тоташа дип раслый. Чыннан да 1975 елда Ямаш авылы тирәсендә узган археологик экспедиция барышында Болгар чорына караган чүлмәк калдыклары табыла. Авылның шушы урында булуы ул 1680 еллардагы язмаларда искалына Кибәк Ямашы булып, аннан соңгы язмаларда, мәсәлән, 1719 елгы халык сан алу вакытында, беренче халык сан алу вакытында Кибәк Ямашы дип искә алынган. Ул турыда архивта сакланган материал, теге халык ревизия кенәгәсе бар инде. Аннан 1742 елгы документ сакланып калган. Безгә бу документны Нурулла Гариф, безнең якташыбыз, тарихчы, ул архивтан эзләп табып күрсәтте һәм үзенең хезмәтләрендә язды. Анда әйтелгән 35 йортлы Кибәк Ямашы авылында мәчет булган, ул мәчетнең җимертелүе турында мәгълүмат бирелгән. Авыл кешеләре сөйләвенә караганда мәчет Казан ханлыгы яулап алган чак төзелгән. 1741-1742 елларда патша указы нигезендә авылдагы мәчет җимертелә. Тарихчы Нурулла Гариф бу авылның 38 хатын кызы һәм 40 ир-аты чукындырылган булуы турында яза. Менә 1860 елларда ислам диненә яңадан кире кайту дулкыны булгач, безнең авылдагы диләр, керәшен татарлары инде алар ислам диненә кайтканнар. Ул керәшен татарларының күрше Кашалыдан һәм Ури авылларыннан чыккан турында мәгълүматы бар. Ул мәгълүмат архивларда саклана. Диннәрен алыштыручыларга карата авыл халкының мөнәсәбәте бик начар булмаса да, аларны авыл зиратына күмдермиләр. Йорт салу урынында авыл читеннән генә рөхсәт итәләр. Ямаш халкы алар белән никахлашмаган. Барлыкка килгән яңа урамны бүгенгә кадәр Жибанай, Иванай урамы диләр. Авылның төньягында елга буенда ташландык каберлек бар. Өлкәннәр сөйләве буенча, ул урында яңадан ислам диненә кайткан керәшен татарлары күмелгән. Ямаш исеменә килеп чыгу турында бер риваят бар. Имеш кайчандыр ике хәерче шушы тирәдән узып барганда капчыкларын ямап утырганнар да, шушы тагын икенче бер юлчы сораган булардан жол, булар аңламыйча инде капчык Ямаш дигәннәр. Шуннан шушы авыл исеменә кирип калган Ямаш дигән сүз. Төгәл менә Нурулла әйткән мәгълүматлар буенча Ямаш исеме ул 1548 елгы Хаҗи Гәрәй дастанында искалына Уймас исеме белән. Шуннан үзгәргән дип саны инде уларны Ямаш дигән исемгә. Менә безнең авыл урынында булган кайчандыр ике Ямаш, берсе Ямаш, урта Ямаш дип аталган, икенчесе Кибәк Ямашы. Бәлки 3тә булгандыр әле, кем белә. Якын тирәдә инде авыл урыннары билгеле баралар. 20 гасыр башында Ямаш авылында халык саны 1300-гә җитә һәм икенче мәхәллә мәчетен төзү ихтыяҗы туа. 1907 елда Усали бае тарафыннан салынган мәчет бинасы бүгендә саклана. 1936 елда ул мәчетнең манарасын кискәннәр. Бу совет вакытында инде һәм мәчетне мәктәпкә әйләндергәннәр. Башлангыч мәктәп булып, ул 1990 елларга хәтле 1986 елда барды. 1986 елда Ямаш авылында яңа мәктәп салдылар. 1992 елда тарихи бинага манара күтәрелеп, ай куела һәм ул мәчет буларак файдаланыла башлый. Аның янында гына бер туган Гыйлметдиновлар ярдәме белән яңа мәчет торгызыла башлаган, әмма әлегә төзелеш тукталып калган. Бүгенге көндә Ямаш авылының 150 хуҗалыгында 550-гә якын кеше гомер итә. Бай тарихи сәхифәләргә ия авыл нурлы таңнарны каршылап киләчәккә атлый. Кем көчлерәк, кем акыллырак, кем матуррак, кем байрак, хикмәткәлне түгел. Иң мөһиме синең бу тормышыңда үзеңне бәхетле итеп тою. Шуңа да бәхетле булу өчен 1000 төрле сәбәп булсын. Кыяшлы матур көннәр, яхшы хәбәрләр, ныклы сәламәтлек, күңелле мәшәкатьләр һәм якты уйлар. Тапшыруыбыз тәмам, барыгызга да сөенечле гамәлләрегезнең күбрәк булуын телибез. Исән-имин булыйк.